Hürmetli tыңлаучыларым, миңа кунак килде бит әле. Аның исеме Зәлия. Зәлиягә 17 яшь һәм ул безнең озын тылым йөртүче кызыбыз. Сәлам, Зәлия. Сәмсез. Зәлия, үзең белән таныштырып китсәң иде, син кайдан? Мин үзем Балтач районыннан, әлегә Казан музыкаль көллиятендә белем алам. Мин җырларга яратам һәм үземнең киләчәк тормышымны җыр белән бәйләргә тырышам. Озын тылымны йөртү кыен түгелме? Миңа үзем ияләнгәч, кичкенәдән бирле шундый озын тылым белән йөргәч, бик авыр дип әйтмәсем. Озын чәчне күп кеше үстерергә тели, ләкин ул беренчедән нәселдән килергә тиеш. Икенчедән, күп кызлар бит инде чәчләрен кыскайтып кистерәләр дә аталар. Бәлки кистермәскә кирәктер инде. Һәм төрле маскалар белән юырга, шампуньнар белән ухаживать итәргә кирәк. Мин чәчне юам, аннан соң юганнан соң маска сөртәм, һәм чәч кипкәннән соң защитный спрей белән очларына мой сөртәм инде. Һәм елга бер чәчкә полировка ясыйм. Әйтәләр, кайбер чәчне кайнап суытылган су белән генә юарга дип. Ой, андай әйберләр белмим. Кичкенәрәк вакытта шишмә сулар белән юа идек. Авылда торганда инде әбигә авылга кайткач шишмә суларап кайтып, шишмә суы белән юабыз. Син озын чәчне нәселдән килә дисең, синең әниеңнеңме, әбиеңнеңме озын иде чәче? Минем әбинең дә чәче озын булган, әбидән әнигә килгән, әнидән миңа килгән инде. Һәм алар бер вакытта да кисмәгәннәрме? Минем әни чәчне кияүгә чыккач кискән, кичкенәрәк вакытында укыган вакытта кисмәгән инде. Менә синең алтын су төстә чәчең, бу үз төсеңме, әллә буятасыңмы син аны? Бу минем үземнең төс, мин чәчне буятырга куркам, бозылыр дип. Кай вакытта кызлар әйткәне юкмы, кистер чәчеңне, хәзер бит модада кыска чәчләр дип. Андый кешеләр көн саен инде ул миңа көндә килеп әйтә, чәчеңне кистерәсең килмиме дип. Юк, әлегә кистерәсем килми. Нигә шулай әйтәләр икән? Бәлки алар көнләшәләрдер. Белмим, кешенең эчендә нәрсә икәнен белеп булмый инде. Зәлия, менә син урамда да инде озын тылым белән йөрисең. Озын тылымыңны күреп сиңа комплимент әйтәләрме? Төрле кешеләр була, кемдер булай карап китә, кемдер елмаеп куя, кемдер килеп субханалла дип куярга может. Төрле кешеләр була. Менә әйтәләр инде чәчне күрсәтергә ярамый, аны яшерергә кирәк дип, син үзең моңа ничек карыйсың? Мин белмим инде, дин буенча чәчне яшереп куярга кушалар, ләкин яшь вакытта ял кибирис килми инде. Калфак кигәнең бармы? Калфак белән килешәдер сиңа? Калфак, төрле конкурсларда, концертларда катнашканда, мин гел калфак киям һәм татар костюмында выступаю. Син татар җырларын, кайсы җырларны репертуарыңда сөйләсең? Мин татар җырларын бик нык яратам. Шулаймы? Бәлки берәр җырыңны җырлап күрсәтерсең безгә? Әйдәгез. Миңа иң ошаган җыр ул Җидегән чишмә, ул татар халык җыры. Җидегән чишмәләрдә җиде улак, челетер ага, көмеш сулар ага, кышлар сайрый, шул чакларда бигрәк яман су. Сеңелем торып бас әле, карый әле синең тылымнарыңны. Менә безнең шибәр туташыбыз. Менә аның озын тылымнары. Субханалла, машалла дип карагыз. Зәлия, дөресен әйт әле, син күз тиюләргә ышанасыңмы? Мин ышанам күз тиюләргә. Минем кичкенәдән әбием өшкерә иде. Хәзер үзем Казанда торгач инде, монда Казанда эшкертергә йөрим. Елга 1-2 тапкыр точно эшкертәм үземне. Менә урамга чыкканда матур брошкалар куймыйсыңмы соң? Чәчкә булай андай берләр такканым юк, обычно ул куртка астында кала бит инде кыш көне. Җәй көне инде мин җыеп йөрергә тырышам. Элек бит озын тылым конкурслары узадыр иде. Сен ул турыда ишетеп беләсеңме? Мин ишеткән бар шул андый конкурсларны, ләкин әле катнашканым юк.
Мындай конкурслар булса катнашар идеңме? Бик катнашыр идем. Менә татар кызы конкурсына катнашырга исәбең бармы? Татар кызы конкурсында теге елдан катнашасым килә, ләкин ул 18 яшьтән генә, миңа 17 генә әле. Әйт әле, менә татар кызы образы синең күз алдыңда ничек килеп баса? Татар кызы образы минем өчен ул татар халык милли киемнән чәчен икегә үргән һәм калфак беләндер инде. Калфак белән йөргәнең бармы? Булай Концертлар куйганда гына киесең. концертлар куйганда гына киям, булай обычный кием белән кигәнем юк. Әйдә инде Зәлия, күрсәткән чәчеңне дә тузгытып күрсәт әле үзгә. Сине Рапунцель диләрдер инде. Минем Инстаграмымдагы Рапунцель дип атала. Шулаймы? Элек миңа ошамый иде ул, ә хәзер инде белмим ничектер ошап китте соң арада. Менә минем тамашачыларым, карагыз. Нинди озын чәчле татар Рапунцель. Егетләр сиңа хатлар язалармы? Егетең бармы, Зәлия? Бу сорауга әлегә җавап бирмим инде. Ләкин шанслар бармы? Минем тыңлаучыларым арасында. Бардыр инде ул. Әйдә конкурс иглан итәбез. Зәлия бу шаяру инде. Бәлки бер прическа ясап күрсәтерсең. Булдыра аласыңмы? Син прическаларны еш ясыйсыңмы? Терелдән терелсен ясыйсыңмы? Әллә бер терлеген әйтеп йөртәсеңме чәчеңне? Мин прическаларны икегә французский косичка ясый алам, бергә генә үреп куя алам. Минем юниор скиллста да катнашканым бар. Подружка, дус кызыма прическа ясадым свадебный. Икенче урын алдым мин анда. Чәчне үрергә ничә минут вакыт кирәк? Белмим инде, миңа бер 10-15 минут җитә, элек 1 ярты сәгать иде. Син ничәдә йокыдан торасың? Төрлечә була. Миңа иртән җыенырга берәр сәгать булса җиткән инде шул. Син һәр көнне чәчеңне юасыңмы? Юк, чәчне атнага 2 тапкыр гына юам. Димәк, синең чәчең майланмый. Майлана инде ул. Но алай нык майланып өлгерми, шуңа нык майланган фигурга кирәк. Кайдан ничек башларга? Сөйләле. Менә мин дә әгәр дә үрә башласам, Но ул төрле кешегә төрлечә инде, чәчнең озынлыгыннан тора. Мин үземнекен пышмактан башлыйм. Менә монда чәч электе. Бусы кирәкме? Юк, кирәкми. Ассистентлары юк булышырга. Юк, минем кечкенә вакытта әнием беренче класста чәчне әнием үрде. Әниләр бит инде чәчне ныгытып, сүтелмәслек итеп, каты итеп үрәләр. Бу менә бик ошамый инде. Икенче класстан әним әйтәм, юк чәчкә тимисен, үзем үрәм әйтәм. Үргәндә инде әзәзләп прядкалар аласың һәм аска кыстырасың. Видеодан карап өйрәндеңме, әллә өйрәттеләрме сине бу прическа? Өйрәнүгә килгәндә мин бию коллективына йөрдем Балташ районында. Һәм безгә конкурска иртәнге 5-тә чыгып китәргә кирәк. Минем чәч озын булгач, минем чәчне бер кеше дә үрәсе килмәде. Һәм мин кичтән үземә чәч үрергә өйрәндем. Әни минем болай кабартып үрә белми, ул эшкә кертеп үрә. Һәм Зәлия төне буе чәч үрергә өйрәнде. Шайтырып, хәзер мин инде үзем рәхәтләнеп үрәм. Бантиклар, брошкалар куйсам була инде. Зәлия шикелле чәчегезне матур иттереп үреп йөртә аласыз. Зәлия, менә Инстаграмда бер пабликта синең фотоң чыкты. Менә син трамвайда барганда сине бер ханым фотога төшергән һәм карагыз әле нинди озын толымлы кыз дип синең фотоңны куйганнар. Хәтерләмим бу хәлне. Синең реакцияң? Миңа моны дус малай җибәрде. Бу синме бу ди? Әйтәм, бәтәш ниши мин монда димме? Һәм шуннан соң бүтән одногруппниклар җибәрә башлады, таныш белешләр җибәрә башлады. Да хәтта әнигә дә дуслары җибәргән. Мин бит анда орт белән торам. Синең толымыңны гына фото төшергән. Барыбер шуңа карамастан кеше танып мине җибәргән. Әнигә дә җибәргәннәр. Әни миңа җибәрә, син монда нишлисең ди. Әйтәм, белмим, кырга барам. Менә шушындай матур прическа, шундай озын толым булды. Менә чулпыла киеп караганың юкмы әле? Чулпы киеп караган юк. Әгәр дә чулпы бүләк итүчеләр булса аласыңмы? Алырмындыр инде.
Менә, егетләр, әгәр дә шулпыларыгыз булса, бүләк итегез. Озын тылымлы Зәлиягә. Тылымы бар, шулпысы юк. Фәгыйлә апа, беләсеңме, шаккаттым. Миңа берсендә шалтыраттылар, чәчеңне сат әле миңа дип ди. Мәйтәм, юк, ничисез, мәйтәм, чәчне сатмыйм инде, ул бит минем Бренд? Ие. Мәйтәм, юк инде. Әйдә инде диләр, мәйтәм, юк инде. Ничә сум менә шушы тылымга тәкъдим ителәр? 300 мең дигәннәр, мәйтәм, юк, рәхмәт, кирәкми. Зәлиянең тылымын 300 меңгә сатып алырга теләгәннәр, Зәлия каршы килгән. Дөрес эшләгәнсең, Зәлия. Гомумән, чәч матурлык күркә диләр. Син моның белән кишәсеңме? Чәч инде хатын-кызның матурлыгы чәчтән карап беләләр инде. Рәхмәт, миңа кунакка килгән өчен. Сезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен.